Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле җитәкчеләр, килгән кунаклар, мөдирләр, тәрбиячеләр һәм балалар дип җан атып яшәүчеләр. Без сезне кабаттан күрергә һәм сәламләргә бик шатбыз. Казан мэриясе һәм Казан башкарма комитетының мәгариф идарәсе мәктәпкәчә белем бирү оешмаларында татар телен өйрәтүдә заманча алымнар дип исемләнгән татар теле тәрбиячеләре өчен шәһәр күләм семинарлар циклының 3нче чарасын тәкъдим итә. Шуны да әйтергә кирәк, Казан мэриясе әлеге семинарларына Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән тормышка ашыра. Укытучы, тәрбияче, бу сүзләрдә күпме җылылык, балаларга карата мәхәббәт һәм наз салынган. Чынлап та, балаларны бары тик яратып кына, аларның һәрбер сүзләрен ишетеп кенә мондый зур, җаваплы эшне башкарып буладыр мөгаен. Сез минем белән килешәсездер? Әлбәттә килешәсез. Бүгенге семинарны ачып җибәрү өчен сүзне Казан шәһәре башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Гүзәл Рәмзил кызы Сәгыйтовага һәм Казан шәһәре башкарма комитетының мәгариф идарәсе башлыгы урынбасары Альберт Мөнир улы Әхмәтовка бирәбез. Рәхим итегез. Сүз сезгә. Хәерле көн, исәнмесез. Кабаттан күрешүгә чыннан да барыбыз да шат. Кемдер инде беренче тапкыр бүген килгәндер, кемдер икенче, кемдер өченче. Мин беләм, һәрбер семинарны да катнашучыларны һәм инде тыңлап кына калмыйча, инде шуны эштә башкара башлауларында беләм. Бик зур рәхмәт сезгә, чөнки чыннан да без бу очрашуларны юкка гына уздырмыйбыз. Әлбәттә, инде сез барыгыз да белемле, тәҗрибәле кешеләр, ләкин шулай да менә эшкә яңадан җанландыру, ниндидер яңа караш өчен бу очрашулар шулай ук кирәктер. Һәм инде мин беләм, менә быел бу атнаның шимбәсендә шулай ук Марат Ботов җитәкләгән комиссия тарафыннан Туган тел фестивале да уздырылачак. Ул Бала Сити балалар бакчасында. Димәк, инде без барыбыз да бер юнәлештә барабыз, барыбыз да уртак мәсьәлә өчен тырышабыз. Ул әлбәттә туган телне саклау һәм тагын да үстерү. Менә шушы очрашулар файдалы да, мәгънәле дә узар дигән ышанычта бүгенге семинарга старт бирәбез. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар, укытучылар, тәрбиячеләр, методистлар, мөдирләр, Казан шәһәре мәгариф идарәсенең исеменнән барыгызны сәламлыйм. Хөрмәтле коллегалар, бу Казан милли мәгариф өлкәсендә 300 елга якын хезмәт итәсез, эшлисез. Әлбәттә ки, тупланган тәҗрибәләр дә бик күп. Ләкин заманалар үзгәреп тора һәм һәрбер үзгәреш яңа таләпләр куя. Һәм инде бу эшкә ниндер яңалык кертер өчен бу семинарлар циклын Марат Ботовичның ярдәме белән, Гүзәл Рәмзилнең җитәкчелеге белән башлап җибәрелде. Һәм инде бүгенге семинарда Алла бирсә, барыгыз да монда утырган барлык коллегалар үзенә инде файдалы мәгълүмат алыр һәм инде эшенә кирәк, шундый кирәк булган илһам, дәрт белән дәртләнер дип ышанып калабыз. Әйдәгез, башлап җибәрик. Бик зур рәхмәт сезгә, матур җылы теләкләрегез һәм сүзләрегез өчен. Без чарабызны ачык дип белдерәбез һәм спикерларыбызның чыгышларын тыңларга без әзер. Әзер бит? Әзер. Дигәндә, укытучы, тәрбияче ул бит балаларны гына өйрәтеп калмый, ул үзе дә һәр вакыт эзләнүдә, өйрәнүдә була. Бүгенге спикерларыбыз да безнең белән үз тәҗрибәләре белән уртаклашыр. Һәр чыгыштан үзегезгә берәр нинди кирәкле мәгълүмат ала алсагыз, без бик шат булыр идек. Ә хәзергә бөтен дөнья мәшәкатьләрегезне онытып торыгыз, рәхәтләнеп ял итегез. Килештекме? Килештек. Алайса башлыйбыз. Телне өйрәтүдә балалар өчен чыгарыла торган гәҗит журналларның әһәмияте бик зур. Моны без барыбыз да беләбез. Ләкин гаджетлар заманында балаларны алар белән генә кызыксындыру бер дә җиңел эш түгел. Ә менә Салават күпере һәм Сабантуй журналлары моның юлын тапкан.
ничек икәнен бу журналларның баш мөхәррире Зилә Файзуллина сөйләп китә. Рәхим итегез, сүз сезгә. Исәнмесез, кадерле дуслар, кунаклар, мин сезне чын күңелдән күрергә бик шат. Минем исемем дөрестән Зилә Зинур кызы Фәйзуллина һәм мин Салават күпер һәм Сабантуй журналларының баш мөхәррире. Хәзер дуслар, әйдәгез әзрәк уйланып алабыз. Без әтиәниләр һәм һәрберебез үз балабызга, аны балаларга бәхет телибез, шулай бит, бәхетле булуын телибез. Ләкин шуның кадәр зур тизлек белән үзгәрә торган дөньяда, менә бу дөньяда үз урынын табарлык шәхесне ничек тәрбияләргә? Минем өчен ачык сорау. Гомумән 5, 10, 15 елдан безнең балаларга нинди күнекмәләр, нинди белемнәр һәм сәләтләр кирәк булачак? Гомумән, замана балалары нәрсә турында хыяллана икән? Гомумән хыялланам, алар үзләренә нинди максатлар куя? Киләчәктә, бәлки үзләрен яңа профессияларда табырга телиләрдер. Менә бу бөтен сорауларга мин бүген сезнең белән бергәләп җавап эзләргә тәкъдим итәм. Әйдәгез уйланыйк һәм бәлки ахырга таба җавапларны табырбыз да. Берәй-берне әйбәт яхшы аңлыйм. Бүгенге балалар менә миннән, сездән бик нык аерыла. Килешәсез. Аларның гомумән табигый мөмкинлекләре, дөньяларны күзаллавы, үзләренә куйган максатлары безнекеннән гомумән аерыла. Һәм бу фәнни яктан исбатланган. Ягъни галимнәр, мәсәлән, Уильям Штраус һәм Милхау безнең өчен әзерләгән буыннар теориясы. Игътибар итегез. Безнең бүгенге көндә безнең балалар, безнең укучыларыбыз, алар нигездә альфа һәм Z буыны вәкилләре, күрәсез. Һәм бу балалар алар туганда уларына телефон тотып туган кебек. Текст укырга яратмыйлар, кабул да итмиләр аны. Күбрәк аудио һәм видео материалларны сайлыйлар. Һәм текстны, информацияны, мәгълүматны менә шул аудио-видео аша кабул итәләр. Димәк, безгә дә аларның мөмкинлекләренә яраклашырга кирәк, килешәсез. Интернет белән танышуны хәзерге балалар бик иртә башлыйлар. Һәм нигездә балаларның 75% аны нәкъ менә YouTube-тан башлый. Сез игътибар итегез, менә бу иң популяр YouTube каналлар һәм караучылар саны күпме? Искитмәле күп. Һәм баштан бу балалар әтиәниләр тәкъдим иткән видеоматериалны караса, инде соңыннан үзләре рәхәтләнеп интернет киңлекләрендә йөзә башлыйлар. Һәм нәни бу серферларның 93% кыска гына видеороликлар карау белән мәшгуль, алар бик яраталар музыкаль клиплар. Ярар, менә шундый буын, менә интернетта бик гади генә алар үзләрен табалар, без бит һаман да шулар, без бит олылар, һәм без олылар һәм балалар арасында ниндидер зур упкан барлыкка килә. Без бит һаман китап укырга кирәк дибез, журналларга, гәҗитләргә язлыгыз дигез. Алар безне ишетәсе килми. Алар безне әйткәнне кабул итми хәтта. Аларның кулы һаман шул телефонга үрелә. Тагын бер сорау. Менә шундый шартларда безгә, олыларга ничек эшләргә бу балалар белән һәм аларга ничек тәэсир итәргә? Изләндек, укыдык һәм Салават күпер һәм Сабантуй журналларын дөрестән дә мультимедиа басмаларга әйләндердек. Ел дәверендә 600-дән артык видео чыгарылды татар телендә. Һәм без аларны социаль челтәрләргә урнаштырып, бөтен социаль челтәрләргә иң күп караучылар әлбәттә YouTube-та әкренләп кенә YouTube-ны җанландыра башладык, татар YouTube-ын. Һәм бу эштә безнең беренче уңышларыбыз бар. Әйдәгез сүзне балаларның үзләренә бирик, нәрсә диерләр икән. Yıldızım indi, baba şimdi belki bir nersede onlar var. Alarga telefondan başka bir nersede gerek mi? Kitapta okumalı.
сөйләшәй белмиләр. Гомумән, җиңелә дия алмыйлар. Һаман шул интернетта торалар. Дип белмисездер сез. Әйе, сез хаклы. Әмма мин үземнең 5 яшымда укый беләм. Хәтта башка балаларны да өйрәтәм. Аңлашыла. Ой, бөтен проблемаларны кечкенә Зөбәйдәгә хәл итәсе. Әйдәгез, мин әйткән уенны уйныйбыз. Шулай дәсең, нинди уен ул? Әйдә, Зөбәйдә, әйт, нинди уен? Минем артта кабатлап барыгыз. Әйе, онлайн белем алу тизрәк һәм җайлырак. Миңа Алиса өйрәткән. Алиса. Мин сезгә ничек булыша алам? Баш миеңез ничек чистарталар? Хәзер эзлим. Sabantoy.ru сайты язуынча, кешенең баш мие кирәксез мәгълүматны үзе юкка чыгара. Ничектер шулай уйлыйм. Менә миңа туганилар бирә акча. Әни һаман шул акчаны алып, үзенең киемнәрне һәм косметикага шуны әрәм итә. Без талантлы. Без турында җырлыйбыз, кушыл земля башына. Сары, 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 алашның яфраклары. Җилисә ява яфрак, безнең матур шаклары. Сары, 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 алашның яфраклары. Без ул киләчәк. Без ул шымбарлык. Like. Лайк, шулай итеп, сезгә таныш булган Салават Күпре журналы. Монда кыргый хайваннар саны 20 елда басылган һәм күптән түгел март аенда басылган ел фасыллары темасына багышланган журналларны күрәсез. Бу темалар юкка гына алынмый, һавадан да күптән дә килеп төшми. Алар вкус нигезендә, ОМК стандартлары нигезендә сайланып алып, мөмкин кадәр сезгә җайлырак булсын өчен. Һәм ничек итеп бу QR-кодлар журналда урнаштыралар. Шуның турында кыска гына мәгълүмат. Күрәсезме, тәптә ул аю, кыргый хайван. Аның турында бик матур әкият яздык. Ул әкият журнал дәвамында бара. Һәм бит сайын без төрле кыргый хайваннар белән танышабыз. Монда поши да, төлке дә, бүре дә, кирпе дә, барысы белән тәптә безнең дуслашып, танышып чыга. Кыска гына табышмак монда язган Рифат. Һәм өстә күрәсезме, тиен, белка, squirrel 3 телдә бирелә, билингваль юнәлешләр. Хуплыйбыз һәр яклап. Янында дидактик уеннарны, хөрмәтле тәрбиячеләр, дидактик уеннарның файдасы сезгә аңлатып торасы түгел инде. Үзегез миңа сөйли аласыз, шулай бит. Менә шулай итеп журнал файдалы дип уйлыйм мин үземчә. Кичкенә генә шакмакны күрәсезме өстән? Ул QR-код, сылтама. Һәм хәзер тәкъдим итәм, менә шул QR-код аша узып, Baby Сүз проекты кысаларында ул иң кичкенә нәниләр өчен каралган. Берничә үзеп карап китик. Бу аю. Әйтәләр, бергәләп кабатлыйк. Аю. Бу куян. Кабатлыйбыз. Куян. Бу бик кыска үзек, ул видеолар бик күп төрле, һәрбер хайван турында бирелде. Әмма бу матур кул чатыр тоткан кызның исеме Назлыкай, ул яз кызы. Һәм безнең менә бу саныбызда һәр ел фасылы турында мәгълүмат бар. Ул тема ел сайын өйрәнелә, шулай бит. Һәм без видеобызда да беләсем килә проекты кысаларында бу ел һәр ел фасылының төп сыйфатларын сыйдырга тырыштык. Рәхим итегез видео. Жылы җәйдән соң җиргә алтын көз килә. Көзен кояш җәйдәгедәй каты кыздырмый. Көннәр әкренләп суына, күк йөзе соры болытлар белән каплана. Менә шулай хәлдәр. Менә шулай итеп без журналистлар видео ясый башладык. Нишлисең? Һәм бу эштә нәтиҗәләребез дә бар.
Каршыгызда Салаватиклар төркеме. Ишеткәнегез, күргәнегез бардыр. Әгәр дә күрмәгәнсез икән, балаларыгыз сөйләр, чөнки алар күбрәк белә. Бу 6 баладан торган балалар төркеме. Ел дәверендә без бергә алар белән 25 җыр яздырдык. Алар барысы татар балалар җырлары. Һәм күрәсезме, 800 мең караучы алар җыйды. Бу татар балалар контенты өчен мине бик шатландыра торган сан. Һәм бу балалар белән без концертлар бирә башладык. Ягъни чакыралар, килегез, карыйк дип біз чакырган җиргә киләбез, барабыз, бергәләп бәхетләнеп күңел ачып кайтабыз җырлап. Шулай ук Салаватикларның һәр җыры журнал битләрендә басыла, нота, текст һәм видеога сылтама да бар. Шулай ук бергәләп карап өйрәнә аласыз. Бу кызны сез танығансыздыр. Ул 5 яшьлек Зөбәйдә, Алмаз һәм Алина Гәрәевларның кызы, безнең яшь артистыбыз. Ул бөтен татар әлифбасын белә һәм безнең балаларга да өйрәнергә тәкъдим итә. Һәр хәреф ул аерым, YouTube'да аерым чыгарылыш 2-3 минут дәверендә бала хәрефне күрә, авазны ишетә, хәтта хәреф аның белән сөйләшеп тә ала. Димәк, ул аны шулай итеп тизрәк исендә калдыралар. Күңел әлифбаның иң яратканда, иң мөһим моменты минем өчен ул татар әлифбасы актуаль булганда, безнең бу проект актуаль булачак һәм караучылар саны мин ышанам, көннән-көн арта барыр. Күрәсезме, журнал битләрендә әлеге күңел әлифба шулай ук бар. Һәм иҗатыбызның нигезе җимеше безнең уртак ул күңел әлифба китабы булды. Интернеттагы мультимедиага күчкән вакытта басмаларыбызга игътибар кимер дип курыккан идем. Ул басма вариантны бетерер дип курыккан идем, чын күңелдән әйтәм. Ләкин киресенчә булып чыкты. Нәниләр өчен нәшр ителүче Салават күперенең тиражы шул 2 ел эчендә 2 мәртәбә үсә, хәзер ул 10-15 мең ай саен. Сабантуй журналының без аны урта яшьтәге балалар өчен тәкъдим итәбез. Анда 3 тапкыр тираж үсте, 8 мең укучыбыз бар. Нәкъ менә шул интерактивлык мультимедиа ярдәмендә. Минем кызым, мин үземдә кеше 5 яшьлек Әминәм бар. Һәм авырлыклар да бар. Беләсезме, кай вакыт мин Әминәгә татарча сорау бирәм, ул миңа русча җавап кайтара. Әле 5 яшьлек булганда мин аны дигән, булай дип күчерә алам. Русчадан татарчага әле ул күчә. Әле ул мөмкин. Ләкин 10-15 елда ул минем белән татарча туган телендә сөйләшә алыр микән? Мин белмим. Мин моңа чын күңелдән ышанам. Ләкин бу минем өчен ачык сорау, эш күп әле безнең. Ләкин бөтен киләчәк үз кулыбызда. Шуңа күрә бүген күргәнегезчә балалар басмалары күп тармаклы эш форматына күчү юлында. Журналыбызны кызык, файдалы, интерактив итеп чыгарабыз. Һәм киләчәктә балаларыбызның сәламәт, иминле, иманлы һәм үз телләрендә чын күңелдән камил, рәхәтләнеп сөйләшерлек бу балалар итеп үстерәсебез килә. Бу эштә бергәләп без зур уңышларга ирешербез дип ышанам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә үзегезгә. Сары, агаш мин яфраклары. Башка кирип калдым мин мөгаен моны көне буе җырлап йөрермен бүген. Менә шундый чыганакларны әти-әниләр дә, тәрбиячеләр дә татар телен өйрәтүдә бер инструмент буларак рәхәтләнеп кулланалар минемчә. Шулай бит? Һәм дуслар, минем сезгә берничә сорауым бар. Сезнең кайчанда булса рәсемнәр ярдәмендә әкиятләр яисә хикәяләр төзеп караганыгыз бармы? Бармы, юкмы? Бар. Проб-карта, мнемотехника дигән сүзләр сезгә танышмы? Аларның нәрсә икәнен беләсез, шулаймы? Дөресен әйткәндә мин белмим, ләкин беләсем килә. Бу һәм башка сорауларга җавапны безгә Вахитов районының 273-нче балалар бакчасы укытучылык әпәде Алсу Халитовна Әшрапова табарга ярдәм итәр дип ышанам. Рәхим итегез, сүз сезгә. Хәерле көн, кадерле коллегалар, хөрмәтле җитәкчеләребез. Минем исемем Әшрапова Алсу Халитовна һәм мин сезгә Вахитов районы 273-нче балалар бакчасының туган телдә
татар телендә бәйләнешле сөйләм үстерү системасы турында сөйләп китәм. Бу системага килер алдыннан без педагоглар үзебезгә ике сорау куйдык. Бәлки, туган телне өйрәнүгә, татар телен өйрәтүгә яңа, актуаль караш җитмидер. Бәлки, заманча яраклашу кирәктер. Ә бит безнең балалар замана балалары. Алар динамика таләп итә. Кызыктыра торган, күзне җәлеп итә торган тәэсирле динамика кирәк аларга. Һәм без татар телен өйрәнүне кызыклырак итәргә уйладык. Замана баласының ихтияҗын канәгатьләндерә торган. Без бернинди яңа методика, яңа технология уйлап чыгармадык. Безнең эшебезнең нигезендә күп еллар үзенең нәтиҗәлеген исбатлаган эффектив педагогик технологиялар. Без бары тик аларны татар теленә яраклаштырдык һәм системага салдык. Бар кешегә мәгълүм булган мнемотехника. Һәрбер педагог үзенең эшендә бер тапкыр булса да мнемотехниканы кулланып караганы бар. Әйе бит, коллегалар, әйе. Чөнки ул бала эшендә, педагог эшендә җайлы һәм нәтиҗәле. Карап китик. Татар шигырен без рәсемгә күчердек. Сез бу татар шигырен таныйсызмы, коллегалар? Нинди шигырь бу? Әйе, Әминә Бикшәнтаева. Әминә елый үкереп, тубам суга төште дип, шу Әминә елама, ту батмый ул елгада. Татар шигыре рәсем буларак балаларыбызга бик ошады. Без нәтиҗәләр күрдек һәм алга таба китәргә уйладык. Рәсемгә динамика бирергә. Шулай итеп безнең татар шигыре хәрәкәтле рәсем барлыкка килде. Без аларны тиктормаслар дип атадык, яраткан балаларыбызның кебек. Тиктормас шигырьләр һәм тиктормас әкиятләр татар телен өйрәнүгә җанлылык кертте. Хәзер мин сезгә бергәләшеп бер тиктормас уенны, тиктормас шигырьләр уеннан, интерактив уеннан карап китергә бергәләшеп тәкъдим итәм һәм татар шигырен истә калдырырга. Карап китик. Марзия Файзуллина. Шевелят зарядкасы. Тыңлыйбыз. Нәни шевелят барсы да, сары майка кигәннәр. Зарядка ясарга диеп, бер урынга килгәннәр. Кырт, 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 кырт. Бер урынга килгәннәр. Әйдә, бергә сөйлибез. Сүзләрне әйтеп бетерәбез бергәләш. Нәни шевелят Барсы да сары майка кигәннәр. зарядка ясарга диеп, бер Килгәннәр. кырт, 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 кырт. бер урынга. Килгәннәр. Ә хәзер үзең. Сигез хәзер. Нәни шевелят барсы да сары майка кигәннәр. Зарядка ясарга диеп, бер урынга килгәннәр. Кырт, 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 кырт. Бер урынга килгәннәр. Булдырдым. Афәрин, коллегалар. Татар шигыре исегездә калгандыр. Әйе бит, калдымы? Әйтегез әле, сез әти-әни буларак менә бу интерактив уенны балаларыгызга күрсәтер идегезме? Әлбәттә, безнең әти-әниләргә дә бу уеннар бик ошады, шуңа күрә бакчабызда электрон ресурслар булдырылды. Без алар аша әти-әниләр белән материал белән бүлешәбез. Һәрбер ата-ана гаджетны файда белән рөхсәт итәргә мөмкин. Ә без педагоглар үзебезнең максатларыбызга ирешәбез. Бала мөстәкыйль рәвештә уен аша татар шигырен истә калдыра, кабул итә һәм сөйләргә өйрәнә. Күргәнегезчә, тиктормасның нигезендә мнемотехника, ул 3 өлештән тора. Беренче өлешендә аңа әзер сөйләп үрнәге бирелә балага, икенчесендә сүзләрне әйтеп бетерергә кирәк, ә өченче өлешендә ул инде мөстәкыйль рәвештә кабатларга тырыша.
Шулай ук тиктормас шигырьләр белән бергә безнең тиктормас әкиятләр һәм хикәяләр дә кулланыла. Әйе, матур рәсемнәр, тәэсирле рәсемнәр, интерактив уеннар балаларны кызыктырырга, игътибарларын җәлеп итәргә ярдәм итәләр. Ләкин безнең бит төп максатыбыз башка. Безнең баланы матур итеп, татар телендә, әдәби татар телендә сөйләшергә өйрәтәсе бар. Әйе бит, коллегалар, безнең төп максатыбыз шу. Ә бу инде күп аспектлы, этаплы эш. Рәсемнән схемага, гадидән авырга, төгәлдән шартлыга, сөйләүдән иҗат итүгә. Бу принциплар безнең системаның нигезендә. Күз аллаулы модельләштерү безнең системабызда 3 этаптан тора. Бу системаны без сөйләм баскычлары дип атадык. Һәрбер баскычның үзенең максатлары бар. Һәм бу максатларга ирешү нәтиҗәсендә бала иркен татар телендә сөйләшергә тиеш. Карап китик. Беренче этап бу башлангыч этап нәни баскыч. Нәни баскычта балалар билге һәм символ белән танышалар. Кодировкага, шартлы билгедә рәсем күрергә өйрәнәләр. Әлбәттә бу эш уеннар аша бара. Парын тап уены, кызыклы фигуралар уены, булар барысы да безнең педагоглар үз куллары белән ясыйлар. Бу уеннар аша рәсем символга әйләнә, баланың сүзлеге бай. Шушы этапта җөмлә өстендә эш башлана. Беренче җөмлә, уйдырма уеннары аша балалар җөмлә төзергә өйрәнәләр. Карап китик. Шулай дип сүзлеген байытып, баланың җөмлә төзергә өйрәнеп, без икенче этапка урта баскычка күчәбез. Монда без текст белән эшли башлыйбыз. Хикәяләр төзибез, әкиятләр сөйләргә өйрәнәбез, шигырьләр яклыйбыз. Башта балаларга мнема юл бирелә. Мәсәлән, бу слайдта татар халык әйтеме кояшка ямчыкчык мнема юл аша күрсәтелгән. Аннан соң таблицаларга күчәбез. Юынмый торган балык Әхәт Гафар әкияте мнема таблица аша күрсәтелгән. Шушы этапта безнең тиктормаслар белән эш бара. Алда күренгән тиктормаслар. Тасвирлау хикәяләре төзи башлыйбыз. Карап китик. Бу этапта кызыклы фигуралар уены авырлана һәм төрле әкиятләр сюжеты буенча бара башлый. Шулай итеп, рәсемнән схемага, сүздән җөмләгә принциплары буенча сөйләм үстерүнең эзлекле моделе безне иң кызыклы, иң нәтиҗәле этапка олы баскычка алып килә. Олы баскычта балаларга мнемотехника белән бергәләшеп, проб карталары һәм интеллект карталары ярдәмгә киләләр. Интеллект карталары бик популяр, алар турында инде ишеткәнегез бардыр. Әйе бит. Ә менә проб карталар турында ишеткәнегез бармы икән? Бармы? Күп кеше түгел, бер-ике кеше башкага ишеткән бар. Владимир Яковлевич Проб. Танылган филолог, фольклорист, үзенең иң танылган эше морфология сказки дигән эшендә 1928 елда әкиятләргә анализ ясап, аларны өйрәнеп, даими кабатлана торган функцияларны бүлеп чыгара. Һәрбер әкиятнең герое бар. Ул өйдән чыгып китә,
Тылсымлы җиһазлар очрата, тылсымлы кешеләр, ярдәмчеләр, дошманнар очрата, җиңелә яки җиңә. Менә бу функциялардан киләчәктә карталар ясала. Проб карт, мәсәлән, Йомры икмәк әкияте проб карталары аша күрергә мөмкин менә бу слайдта. Проб карталары балаларга зур әкиятләрне сөйләргә, өйрәнергә ярдәм итәләр. Карап китәбез. Символ безнең сихерле җисемне аңлата. Әйтегез әле, нинди әкиятләрдә безнең сихерле җисемнәр бар? Сонасы алтын тара, куян, кызылда итек, сарык белән кәҗәдән бүре башы. Яшәгән ди булган ди әби белән бабай. Аларның булган ди кәҗә белән сарыклары. Аларның ашарга булмаганнар. Алар капчык алып урманга киткәннәр. Баралар икән, тапканнар бүре башын. Капчыкка салып урманга алга таба киткәннәр. Габдулла Тукайның кәҗәле сарык әкияте. Әйе бит, коллегалар. Шулай итеп, тагын бер зур технология бар бу этапта, ул интеллект карталары. Интеллект карталары мәгълүматны бөтен һәм өлешләрдән торган система итеп күрү. Бер үзәк фикер, ана чыккан бәйле тармаклар аша күрсәтелә. Нинди дә булса темага интеллект карталары төзеп, балалар үзләренең фикерләрен белдерергә өйрәнәләр. Һәм бу киләчәктә инде мөстәкыйль сөйләмгә этәрә. Бу системада эшләр өчен бөтен уен әсбапларны без педагоглар үз кулларыбыз белән ясыйбыз. Һәм алар безнең төркемнәрдә сөйләм сандыклары исемле җыентыкларда сакланалар. Шулай ук безнең электрон ресурслар да бар. Аларның электрон версиялары бар. Һәр вакытта без алар белән яңадан куллана алабыз. 6 ел эшләү дәверендә безнең системабыз үзенең эффектлыгын раслады. Моны мониторинг нәтиҗәләрендә күрергә мөмкин. Ел ахырында балаларның татар телендә сөйләм үсешләрендә югары күрсәткечләр күзәтергә мөмкин. Шулай ук акчабызның ирешкән уңышлары да моңа дәлил булып тора. Сөйләм баскычлары системасы буенча эшләү безгә педагогларга бик җайлы. Балалар өчен бик кызыклы, иң мөһиме нәтиҗәле. Шуның белән минем чыгышым тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Нинди генә юллары юк икән тел өйрәтүнең, шулай бит? Бары тик теләк һәм балаларны кызыксындыра белү генә кирәк. Теләк, балаларны кызыксындыра белү һәм әлбәттә инде ярату. Миңа калса бу бик җиңел формула. Туган телебезне өйрәтүнең тагын нинди кызыклы юллар барлыгын безгә хәзер Совет районының 261-нче балалар бакчасы татар теле тәрбиячесе Әдилә Вазыйховна Шәйдуллина сөйләп китәр. Рәхим итегез. Исәнмесез, хөрмәтле коллегалар. Чыгышымны бер сорау белән башлыйм әле. Сез үзегезнең эш дәвамында бер генә автор уены булдырган булсагыз, кулыгызны күтәрегез әле. Әйе, рәхмәт. Без һәрберебез уенның барышын уйлап, аның максатын төзеп, атрибутларын уйлап, һәрберебез уеннар булдырабыз. Димәк, булар мөһим, кызыклы һәм балаларга кирәк. Белгәнегезчә, 2021 ел Татарстан Республикасында туган телем һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Һәм без үзебезнең инициатив группа белән бакчабызда бу темага карата проект эшләнлеге алырга булдык. Һәм проектның да исеме бик матур, тирәнештәлекле булып чыкты. Туган телем бишектән алып бишеккә кадәр. Хәзер бер мизгелгә генә балачакка кайтыйк әле. Әти куллары белән ясалган тактадан машиналар, хәрби техника, әни теккән курчаклар, булар барысы да ниндидер кадерле, җылы уеннар булгандыр. Мөгаен, шулай дип уйлыйсызмы? Һәм менә безнең дә автор уеннарыбыз тәрбиячеләр тарафыннан ясаган уеннар нәкъ шундый.
Тирен эштәлекле, балаларның яшь үзенчәлекләренә туры килгән, алардан яуган сораулардан туган уеннар. Бу уеннар безгә туган телне өйрәнүдә зур ярдәм биреп торалар. Чөнки баланың сөйләм теле үсә, игътибарлылыгы, сүзлек байлыгы арта, фикерләшергә, аралашырга өйрәнәләр. Без инде бу уеннарны төркемнән-төркемгә күчереп, чиратлашып, балаларның яшь үзенчәлекләренә карап, күчереп йөртәбез. Хәзер шушы уеннар турында сезгә әз генә мәгълүмат биреп китәрмен. Экранда пирамида уены. Бу уен аша без балаларны традицион милли татар, рус киемнәре белән таныштырабыз. Аларның игътибарын бизәкләргә юнәлдерәбез. Шулай ук инде балалар киемнәргә карап милләтләрне аерырга өйрәнәләр. Милли сәнгатькә мәхәббәт, ихтирам хисе тәрбиялибез. Киләсе уенга күчсәк, бу уен сыйла. Күргәнегезчә уен бик гади. Без әле ул уенны Алсу белән Булат дип атыйбыз. Ике яклы мольберт. Уен барышында балалар ашарга ярый, ашарга ярамый дигән төшенчәләр белән танышып, ашамлыкларның исемнәрен истә калдыралар. Шулай булгач инде сөйләмдә кулланалар. Игътибарыгызга кечкенә генә видеозык. Күргәнегезчә, бу рус төркемендәге балалар. Татар балалары белән ишеткәндә әз генә уенны башка итеп урнаштырабыз. Әз генә үзләштерәбез. Шулай бит балаларның, татар балаларының барыбер инде татар теленә балалары йоккан. Хәзер инде тылсымлы тәрәзә уенына күчи. Бу уенны күргәнегезчә, бу тәрәзәдән, пыяладан ясалган такта, мольберт дип атыйбыз. Балалар ике яклап басып, бер-берсенә булышып, киемнәр ясыйлар. Һәм инде үрнәк шаблоннар белән, бизәкләр белән уен киемнәрен бизиләр. Бер-берсенә булышып, фикерләшеп эшлиләр. Шулай ук безнең тәрбиячеләребез бу уенны рәсем эшчәнлегендә дә һәм үткән материалны кабатлауда да еш кулланалар. Киләсе уенга килгәндә аерып әйтәсе килә, бу уен адымнар дип атала. Бу уенда ниндидер әкияти мөгъҗиза көтә балаларны. Һәм шуны сизеп, бу башка уеннардан аермалы буларак, балалар бу уенны хәтта ятып та уйныйлар. Уен барышында балалар Казаннан әбигә авылга юл тоталар. Инде барганда Казаныбызның күренекле биналары белән танышалар. Әкият геройлары белән әкият геройларының биремнәрен үтиләр һәм пиктограммага төшкән биремнәрне дә үтәп китәләр. Әйдәгез әле экранга карыйк. Әйдәгез адымнар уенын уйныйбыз. Әйдә. Мин яшел фишкага, мин зәңгәр фишкага, кызыл фишкага. Мин беренче якта. Бер, ике, өч. Мин сигезгә күчәм. Миңа метро чыкты. Мин алга барам. Хәзер минем чыгам. Oldu
күргәнегезчә, балалар бу уенда үзләренең иҗатлыгын да күрсәтә алалар. Белгән шигырьләрен, җырларын җырлап китәләр. Шулай итеп, күңелле итеп уйныйлар. Аларның эмоциональ халәтләре дә, кәефләре дә күтәрелеп китә. Инде башка киләсе уенга күчик. Марат белән Ләйсән күңелле суалчан уеннары минем татар теле кабинеты янында диварга беркетелгән. Шуңа күрә инде биремнәрне үзем бирәм. Марат белән Ләйсән киемендә кесәләр төшкән. Һәм бу кесәләргә без төрле матур рәсемнәр куеп, балаларга биремнәр уйлыйбыз. Мәсәлән, инде алма рәсеме куеп, һәм инде аша пиктограммасы куеп, бала җөмлә төзергә өйрәнә. Мин алма ашыйм. Барлашып уйнаганда алар бер-берсенә сораулар биреп, биремнәр үтиләр. Шулай ук күңелле суалчан уены төсле матур рәсемнәре белән балаларның игътибарын җәлеп итә. Үткәндә, барганда балалар саннарны, гаилә әгъзаларын, ашамлыкларны, уенчыкларны кабатлап үтәләр. Әле күргәнегезчә, ахыргы түгәрәге бу уенның магнит тактасы. Һәм инде безнең магнит бизәкләр ярдәмендә балалар үрнәкләр ярдәмендә бизәкләр ясыйлар. Шулай ук түбәтәйне бизә, калфакны бизә дигән биремнәр үтиләр. Инде мин сезгә әйтеп киткәнемчә, безнең уеннар төркемгә бик җиңел күчерелә. Инде менә киләсе уеныбыз да комод дип атала. Бу 3 бүлекле тәгәрмәчле тартма. Авыл хуҗалыгы, хайваннар, ел фасыллары һәм ел фасылларына темаларын үзенең эченә алган. Инде эшчәнлек барышында балалар бу темаларга карата сүзләрне өйрәнәләр, фигуралар белән хәрәкәт итәләр, бер-берсе белән аралашалар. Шулай булгач инде баланың сөйләм теле үсә, сүзлек байлыгы арта. Киләсе уенга килгәндә күңелле уйныйбыз бергәләп. Кыскача без аны күп дип атыйбыз. Бу уенда балалар күпне әйләндереп, үзләренә якын булган теманы сайлап алып, төрле уен ситуацияларын үтиләр. Хәзер менә видеода күреп китерсез. Уен кибет, бакча, гаилә һәм минем үй темаларын үз эченә алды. Дәвәне, әти, әни, малай, кыз. Әйе, шулай, безнең бүтән уеннарыбыз бик шәп. Инде чыгышымны тәмамлап, хөрмәтле коллегалар, сезнең белән бер фикергә килик әле. Әйтегез әле, карагыз әле, сезнең кулларыгызга карагыз әле. Сез анда нәрсәләр күрәсез микән? Кычкырыбрак әйтегез әле. Бармаклар, шулай бит, әлбәттә бармаклар. Иң мөһим бармак нинди бармак дип уйлыйсыз? Әлбәттә баш бармак. Нигә икән әйтеп узыйм әле. Баш бармак бердән-бер башка бармаклар белән аралашучы бармак. Әгәр дә без уенны, баш бармакны уен дип алсак, уен хәтерне, уен игътибарлыкны, уен күз аллауны, уен җитезлекне арттырырга ярдәм итә. Сез моның белән килешәсезме? Шулай булгач инде баланың уен, баланың социаль тәҗрибәсен үзләштерүдә иң көчле чара булып тора. Шуның белән чыгышым тамам. Игътибарыгызга рәхмәт. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Беләсез, мин сезнең чыгышларыгызны тыңлап торам да, карап торам да, чын күңелемнән шатланам. Сез балаларны шул кадәр ихлас яратасыз, эшегезне шул кадәр яратасыз. Миңа калса бу бик мөһим, чөнки нәкъ менә сезнең эшегездә ярату зур уңышларга ирешергә ярдәм итәдер дип уйлыйм. Дөрес уйлыйммы? Рәхмәт. Заманча алымнар, рәсемнәр аша
Телне, сөйләм телен ничек үстерергә? Бу сорауга җавапны Яңа Савин районының 346 номерлы балалар бакчасы тәрбиячесе Гөлинә Хәсәнова әйтер. Рәхим итегез, сүз сезгә. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле хезмәттәшләрем. Мин Хәсәнова Гөлинә Кираметдин кызы, Казан шәһәренең 346 балалар бакчасында балаларны ана теленә өйрәтүче тәрбияче булып эшлим. Хөрмәтле хезмәттәшләр, әйдәгез әле, бергәләшеп, шәһәр шау-шуыннан бераз ял итәр өчен авылга ялга кайтып килик әле. Авылда шәһәрдән кайткан кунакларны кунак итә беләләр. Анда тәмле, шулпалы, кайнар, майлы нәрсә пешереп куйганнарны уйлыйсыз? Һичшиксез бәлеш. Иртәнге ашка бәлеш, төшке ашка бәлеш, кичке ашка өстәлгә нәрсә килә? Бәлеш, һичшиксез бәлеш. Бәлеш тә бәлеш, һаман бер төрлелек. Хөрмәтле хезмәттәшләр, мәктәптәге яшьтәге балаларны ана телендә сөйләшергә өйрәткәндә бер методлар, бер алымнар куллану, аларның ана теленә карата булган мәхәббәтен сүрелдерми микән? Менә шушындый кимчелекне булдырмау максатында мин үз эшемдә төрле алымнар, төрле методикалар кулланырга тырышам. Сөйләм үстерү эшчәнлегендә балаларга рәсем буенча хикәя төзү бик авыр бирелә. Тәрбиячеләр әле берничә проблеманы да күзәтәләр. Балалар хикәясе бераз күңелсезрәк. Тәрбияченең ярдәме нәтиҗәсендә генә озын-озак паузалар белән генә бала хикәясе туа. Иң мөһиме, баланың хикәясе алдан сөйләгән иптәшенең фикерен кабатлап кына бара. Менә шушындый кимчелекне булдырмау максатында мин үз эшемдә Ирина Николаевна Мурашковска методикасын кулланырга булдым. Әлеге методиканың төп максаты, төп асылы нидән торасың? Берничә адымга бүленеп, балаларда тутырыклы кызыксыну уятып, рәсемгә карап, иҗади фикерләр күнекмәләрен камилләштерү. Методика уен биремнәрен үзе билгеле бер эзлеклелектә тәкъдим итә. Хөрмәтле хезмәттәшләр, бүген мин сезгә әлеге методиканы Ат һәм колын исемле рәсем буенча тәкъдим итәм. Без балалар белән эш башында иң беренче менә шушындый турбашыклар белән шөгыльләнәбез. Балалар үзләре бу турбашыкларны тылсымлы турбашыклар дип атыйлар. Ни өченме? Чөнки әлеге турбашык аша рәсемне күзәткәндә бары тик бер генә әйберне күрергә мөмкин. Балалар рәсемне күзәтәләр һәм алар тәрбиячегә үзләре күргән әйберне әйтә баралар. Тәрбияче үз чиратында менә шушындый шартлы билгеләр, схематик билгеләр белән тамгалап билгеләп бара. Хөрмәтле хезмәттәшләр, әйдәгез әле игътибарыгызны сезнең дә экранга юнәлтик. Игътибар белән карагыз әле. Кем нәрсә күрә? Кояш китерез. Алга таба. Без атны күрәбез. Нәрсә күрәбез? Чәчәк күрәбез. Колынны да күрәбез. Урманны күрәбез. Җавапларыгыз өчен рәхмәт. Хөрмәтле хезмәттәшләр, алдагы адымга күчеп, безнең балалар эштәлеге буенча туры килгән ике рәсемне бергә тоташтырырга тиешләр, бергә кушарга тиешләр. Һәм тәрбияченең ни өчен соравына
тулы җөмлә белән җавап бирүләре дә сорала. Мин агайны янда Кояш каватында байый. Хөрмәтле хезмәттәшләр, мин сезне хәзер җәйге кичтә болынга чакырам. Без сезнең белән болында, янәшәбездә генә ат белән кылын йөри, кемдер әнә авыл ягына үтте, кемдер инде урман артына күчте. Әйләнә-тирәбездә ниндидер тавышлар да ишетелә бит. Ягез әле әйтегез, хөрмәтле хезмәттәшләрем, кем нинди тавышлар ишетә? Ат кешнәгән тавыш ишетелә, билгеле, тагын әтәч кычкырган тавыш ишетелә авыл ягыннан, тагын кошлар сайраган тавыш ишетелә. Җавапларыгыз өчен рәхмәт. Сез нинди исләр сизәсез? Мин болында нинди исләр килә икән? Чәчәк исе килә. Чирәм исе килә тагын. Яңгыр исе килә, бик яхшы. Яңа суырткан бал исе килә. Сез инде бигрәк тә рәхмәт җавапларыгыз өчен. Хәзер хөрмәтле хезмәттәшләребез, әйләнә-тирәбездә булган әйберләргә бераз кагылып үтик әле. Буларыбыз белән тик әле аларга. Алар нинди? Сез чирәмгә тидегез. Чирәм нинди? Юеш, рәхмәт. Тагын? Атның ялына тидегез. Атның ялы ниндисең? Ат тоттырдымы ни? Нинди? Йомшак, тагы нинди? Озын. Тәненә кагылдыгыз. Атның тәне нинди? Тыгыз. Тагы нинди? Шыма. Жылы. Бик дөрес. Җавапларыгыз өчен хезмәттәшләр, зур рәхмәт. Афәрин. Хөрмәтле хезмәттәшләр, Ирина Николаевна тәкъдим иткән 6 адымның 5-сен без сезнең белән үттек. Хәзер инде әлегә 5 адымны берләштереп, без инде хикәя төзүгә чыктык. Мин сезгә әлеге урында балалар төзегән иҗади хикәяне тыңларга тәкъдим итәм. Самолет тавышы үстендә, үлән арасында чикерткә сайрый. Җил исми болынлар бик таныш, хуш исләр чәчәк исе таралган. Авылдан ерак түгел, ат белән калын йөри. Кылының кәефе шәп, ул 2 аякларын күтәреп кешнәп куйды. Әнисәме тәртипле булып карап тора. Хөрмәтле хезмәттәшләр, рәсем һәм күзәтү һәм үткәрелгән мониторинг нәтиҗәләре буенча әлеге методиканы куллану түбәндәге нәтиҗәлелекне раслый. Балаларның бәйләнешле сөйләм теле югарырак дәрәҗәгә күтәрелә. Алар аралашуда активрак була. Айрым әйберләр, предметлар турында, ел фасыллары турында хикәяләр төзегән вакытта, тасвирлау хикәяләре төзегән вакытта балалар мөстәкил рәвештә хикәя төзүгә омтылалар. Күңелем куша, әнгәм телен, бишек җырын назга төреп, тапшырасы иде яшь буынга барлык тәмен, ямын тоеп. Югалмас ул әнкәм теле, шаулап, гөрләп яшәр әле ул, бездә янып яшәтүче булса, яңа үрләр алыр әле ул. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Шундый җылы рәхәт чыгыш булды бу. Бик зур рәхмәт сезгә, бала чакка
яңадан алып кайтканыгыз өчен. Мин дә дәвани пешергән бәлеш исен яңадан сиздем кебек авыл урамнарын тагын бер кат сагындым, дәваниемне искә төшердем. Аларның да бит тәрбия бирүдә бик зур өлешләре керә, шулай бит. Бала чагында алынмаган тәрбияне соңыннан бөтен дөнья халкы да өйрәтә алмас дигән борынгылар. Шуңа күрә дә татар телен өйрәтүдә тәрбиячеләрнең роле һичшиксез зур. Балаларга тел өйрәнү тагын да кызыклырак булсын өчен алымнарны әзрәк төрләндерү дә кирәк. Рәсемнәр ярдәмендә ничек әкиятләр төзергә икәнен без карап киттек. Менә балалар үзләре әкият геройлары булып, телне ничек өйрәнә ала икән һәм гомумән алай телне өйрәнеп була микән? Бу хакта безгә Баласити мультилингваль балалар бакчасының татар теле укытучылары Алина Камиловна Халиуллина һәм Ләйсән Илдаровна Вәлиева сөйләп китә. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле хезмәттәшләр, килгән кунаклар. Biz sizне Balacity мультилингваль балалар бакчасы исеменнән сәламләргә шатбыз. Без үзебезнең укыту эшчәнлегендә татар телен камилләштерү өчен төрле эш алымнары кулланып эшлибез. Сюжетлы рольле уеннар, бармак уеннары, тизәйткечләр, җырлы биюле, хәрәкәтле уеннар кулланабыз. Шулар арасыннан иң отышлысы итеп, без театральләштергән уеннарны өстен күрәбез. Бу эшчәнлек балалар өчен аеруча кызык, күңелле, мавыктыргыч һәм сихри бер мөхит тудыра. Бүгенге мастер-классыбызны сезнең өчен кызыклы һәм файдалы итеп әзерләргә тырыштык. Әгәр дә инде сез дә актив булсагыз, бүгенге эшебез безнең нәтиҗәле булыр дип өметләнәбез. Без сездән кәрәсен телефоннарыгызны ераккарак алып куюны сорамыйбыз. Киресенчә, алар сезгә бүген кирәк булачак. Әйдәгез әле хәзер еракка алып куйган телефоннарны чыгарып кулларга тотыйк. Без сезгә әлеге сайтка керергә тәкъдим итәбез. Кадерле хезмәттәшләр, хәзер үзегезнең кәрәсе телефоннарыгызның камераларын ачып, экрандагы QR-код ярдәмендә мастер-классыбызның темасын ачыклар өчен викторина уйнап алып. Викторина уена сезнең кәрәсе телефоннарыгызның экранында булачак. Һәм дә инде сез сорауларга җавапны үзегезнең телефоннар ярдәмендә җавап бирә аласыз. Театр эшчәнлегенә багышланган, театрга багышланган 5 сорау әзерләдек сезгә. Сорауларга җавап бирү вакыты чикле. Инде хәзер викторинабызны башлар алдыннан экраннарыгызга сезнең кабул итәргә дигән тимәчегә сез аңга басыгыз һәм үзегезнең исемегезне язып куегыз. Әгәр дә сез уяласыз икән, исемегезне язасыз килми икән, сез белән инде кызык ник уйлап таба аласыз, яки инде үзегезнең балалар бакчасына исемен яки номерын язып куя аласыз. Әгәр дә инде сез кергән булсагыз, башлыйбызмы? Әйе. Яхшы, әйдәгез башлыйбыз. Беренче сорау. Татар спектакльләре күрсәтә торган театр биналарын билгеләгез. Birinci cevap Kamal Tiyatrı, ikinci cevap Kiyat Kuşak Tiyatrı, üçüncü cevap Bulak'taki Gençler Tiyatrı. Ekranda siz görəsiz vakitna, bizden 2 sekund vakit kaldı. Hazır indi biz ekranlarda görəbiz diri cevapna. Diri cevap Kamal Tiyatrı idi hem Kuşak Tiyatrı. Әкият Татар дәүләт театры Татарстанның иң борынгы театрларыннан берсе. Ул кайчан оешасын? 1934 ел, 1912 ел, 1970 ел. Дөрес җавапны билгелибез. Дуслар, инде күңелегезгә хуш килгән, үзегезнең интуициягызга таянып җавап бирсәгез дә була. Бу бик катлаулы сорау дип уйлыйм мин.
Indi cevaplar ekranlarda görəsiz. 3-nji so'rov. Әкият Татар дәүләт Курчак театрының birinchi spektakllari 2 tilda qo'yiladi. Алар ничек атала? Birinchi javob Petrushka Октябрёнок, ikkinchi javob Qizil Petrushka, uchinchi javob Pisi Hamlyoshka, to'rtinchi javob Kaja bilan Sariq. Javob bergan bo'lsangiz, endi biz hozir ekranlarda ko'ramizdir javobni. O'zingizning javoblarini qaray olasiz. Immersiv alım ol, bulu, şumu effektin bulduru, qatnaşucularını yasalma formlaşkan şartlarga şumarga mümkünlük biren, qatnaşucularını ayrım emosional haletke getiren, qatnaşucularını emosional haletke getirmeyin. Dürüst cevaplar bir neçe bulurga mümkün. Dürüst cevaplarını ekranlarda görüyorsunuz. Endi so'nggi so'rovga davran javob topib birgalab Silab tilin ustida teatr ishchanligi nega natija beradi? Teskari, o'ng'ay, shart. Siz necha bo'lasiz? Javob beramiz. Albatta endi bunda butun kishida teskari deb javob bermas deb umidlanaman. O'ng'ay, shart, yaxshi. Hurmatli xizmatdoshlar, haligi viktorinani biz maxsus qo'shimcha yordamida ishladik. U My Quiz deb ataladi. Ham endi siz bu приложениeni o'zingizning ish davrida rohatlanib, qo'llanib, bolalar bilan degan shunday viktorinalar ishlay olasiz. O'zingiz ko'rib turasiz. Teatr ishchanligi Silab tilin ustida bek yaxshi natija beradi. Agarda biz shu teatr ishchanligida immersiv olimda qo'llansak, bizning ishimiz ko'pga natijalarga bo'lar deb o'ylayman. Ayda güzeli Alina Kamilovnaning so'zlarini dalillar uchun o'zimizda sinab qaraymiz. Qadrli qo'noqlar, biz sizni o'tirg'ichlarga shovqin surati yopishtirdik. Ayda güzeli bor kishi o'zining o'tirg'ichlarining ortini qarasin. Kimda shovqin surati yopishtirilgan, haligi baxtli kishilarni biz chaqirib sahna turina. Ular bizning master klassning tip giroylari bo'lishaqlar. Alqishlar yordamida kutaymiz sizni sahna turina. Biz sizning bilan bugun baribizga da tanish bo'lgan Shovqin akiyatini sahnalashtiramiz. Artistlarni sahna ortuna chaqiraman. Hammasini anlataman. Shovqin akiyati rus xalq akiyati bo'lgan qaramasdan biz intonni bolalar bilan rohatlanib tatar tilida sahnalashtiramiz. Endi immersiv olimlar qo'llanib biz akiyatni har qo'ygan sayin yangartamiz. Bolalar endi Shovqin akiyati turli akiyat bo'larak da qabul etiladi. Akiyat yangarlash demak endi bolalarning so'z zapaslari ortadi, silam tillari orta o'sadi. Endi artistlar hazır bo'lsa, biz akiyatimizni boshlaymiz. Artistlar siz hazırmi? Biz hazır. Yaxshi. Men avtor bo'laman. Burun zamonda sayıskan sotnik o'rdak bo'lgan vaqtda tugul naq mana bizning zamonlarda yashagan deb bo'lgandi Adi bilan Bobay. Ularni bo'lganda yaratgan iniqlari, qizlari Alsuning bo'lgan yaqin do'sti yaratgan etib Aqbay. Hamda endi Nazlı erkak desilari Miyav. Kunlardan bir kunni Bobay Shovqin o'tirgan. Bobay Shovqin o'tirgan. Shovqin kun o'sasin, tin o'sasin, kun o'sgan, ham bek zo'r bo'lib o'sgan. Hem bulaydı ekan. Isenmisiz, men Shovqin. Bobay Shovqinni tortirg'a
Lekin Şalkan çıkmay. Hem babay bulaydı. Ay ay ay, külügüz dindi şatlı. Baba Şalkan'ı yeniden tartırga kirişken. Şalkan'ı tarta iken. Şalkan şığırga ulamı iken. Şundan babay evini şalkırga bulgandı. Ebi, kilmanda. Matur sözler etseniz kilem. Kadirli konaklar, indi biz ekiyetimizin şuşu urnunda imirsif alım kullanamız. Ebige siz hazır matur sözler ettirgen teş bulasız. Yegizleri özünüzü yaratkan kadirli kişilerizge neydi matur sözler etesiz? Maturam. Eye maturam, tamam. Rahmet, büyük bu matur sizler bilesiz ikensiz. Ey rahmet, oy rahmet, kilem. Ebi babayga, babay Şalkan'a tutunganlar da Şalkan'ı tartırga kirişkenler. Tırışa Şalkan'ı tartalar iken. Şalkan şığırga uylamay, şakmı iken. Şondan Ebi kızını şakırga bulgan. Kızım, kileli, bizge buluşalı. Kishkina tugel, qizil tugel, zangar tugel, yashil tugel. Әлеге күлмәкне тапсагыз, киләм. Biz yeniden sizin bilen imersif alım kullanamız. Hazır sizge kişkine tugel, zenger tugel, sarı tugel, yeşil tugel külmekni tabırga kirek. Siz neşi kulisiniz? Sarı. Elbette sarı. Kız biz taptık sarı külmek kilmanda. Oy, nindi zor Şalkan. Kız Ebi babayga, babay Şalkan'a tutunganlar da Şalkan'ı tartırga kirişkenler. Kız hazır şuşu urunda dağa bir imersif alım kullanıp alır. Biz sizin bilen bir gelek işke kadar sanık. 1 tartalar, 2 tartalar, 3 tartalar, 4 tartalar, 5 tartalar. Lekin Şalkan şunga ulamay. Şuna kız Akbay'ını şakırga bular. Akbay, kil manda. Jırlasan, kilem. Yeniden imersif alım kullanamız. Hazır kadirli konaklar, men sizge biraz yol itip alırga təqdim etem. Güzel barımızda basayıp, biz sizin bilen hazır hareketli jırjırlayışamız. Dilleriniz yazılıp gider ve hemen yol itip alamız. Basamız. Rahmet. Cihazlar sizlere ekranda küresiz. Benim varlık olmayın, kanatlarım akmayın. Benim varlık olmayın, kanatlarım akmayın. Kum yügüre kupkure, kum işite kupkure. Kum yügüre kupkure, kum işite kupkure. Rahmet, otursanız kulak. Mine biraz yol itip de aldık. Şulay mı? Hoppa eydeki. Selam kızlar. Abbay kızga, kız Ebi'ge, Ebi babayga. Babay Şalkan'a tıkınadı. Şalkan'ı tartırga kirişeler. 1 tartalar, 2 tartalar. 4 tartalar. Lekin Şalkan haman şıkmay. Şundan Abbay kini şakırar. Pisini şakırar elbette. Abbay pisini şakırar. Pisiga kil manda. Ekiyetning eng temli, eng qiziq vaqtida to'xtatirga taqdim etam. Lesendarını şef fikir. Kadirli konaklar, biz indi sizge ekiyetinin ahırın, o'zingizning fantaziyamizni ishga yigib, biraz xayollanib, imersif olimlar kullanib, g'ilab bitirgan taqdim etamiz. Qatnashuvchilarga zo'r rahmat, Güzel alqishlaylik.
Alkışlar aslında katnaşışlarını bunlardan satarız. Rahmet kızım. Biz sizning bilan kutilgan natijaga erishganmiz deb sanaymiz. Chunki hodiyakiyatni sahnalashtirib, immersiv olam qo'llanib, zal bilan hodiy birimlar o'tab, masalani hal etdik, ham albatta endi tatar tiline qiziqsini uyatqanmiz deb sanaymiz. Nindi de bulsa, dilini öğrenü için intilip kızıksını gerek. Balanın kızıksını bulsun için uqtuşu yeki terbiyesi uze kızı, küngelli, köpülerge tilevşen, izlenişen bulurga tiyiş. Biz sizni şundilardan dep uylaybız. E'tiboringiz uchun zo'r rahmat sizga. Sizga foydali bo'lgan bizning emeklerimiz. Sağ olun. Бик зур рәхмәт сезгә. Миңа калса, бала өчен тәрбияче ул әти әнисе кебек, яшәгән өе кебек җылы, якын булганда гына бала теләп бакчага бара. Ата-ана өчен баласы үзе җыенып, үзе бакчага барып, анда бер борчусыз кала икән, бу бит зур куаныч. Без бүген сезнең чыгышларыгызны караганнан соң сезнең чынлап да җылы, якты кешеләр булуыгызга һәм эшегезне, балаларны яратуыгызга тагын бер кат инандык. Шуңа күрә сезгә зур ихтирамыбызны белдерәбез һәм рәхмәтебезне җиткерәбез. Әйдәгез, сезгә кул чабыйк. Бик зур рәхмәт сезгә. Бүгенге чарабыз шуның белән ахырына якынлаша. Ничек сезгә? Шадымы? Рәхмәт, бик шат. Хәзер бүгенге семинарны йомгаклау өчен сезне кабаттан Гүзәл Рәмзиловнага һәм Альберт Мөнировичка бирәсебез килә. Сезне янәдән сәхнәгә чакырабыз. Рәхим итегез. Бик зур рәхмәт. Әлбәттә, мин үзем дә бу семинарларны көтеп алам. Мин теге җитәкчеләр чараларга күп йөриләр бит. Берсен башлыйбыз, икенчесен ябабыз. Шулай бер чара арасында йөрибез икенчесенә, ләкин менә нәкъ семинарларда сез күзәткән булсагыз, мин башыннан ахырына кадәр утырам. Чөнки минем үземә дә кызык. Минем үземнең дә 4 яшьлек кызым бар. Һәм Зилә белән башында әйтте, бит Зилә безнең Салават күперенең баш мөхәррире. Ул дөрес әйтә. Без әле ничектер укымышлырак, ата-аналар кебек телне саклаучылар, ләкин бик авыр телне саклау менә бүгенге вазгыятьтә. Һәм ата-аналар җилкәсендә дип әйтә алмыйбыз без аны. Бүгенге көндә менә мин үземнән генә беләм, кичке 8-дә кайтасың да, бала иң мөһиме каядыр нәрсәдер эшләсен, мультфильм карыймы ул, башка буйыймы, ләкин иң мөһиме сиңа комача уламасын. Ата-аналарның күбесе шулай. Нәкъ менә балалар бакчасына без сезгә аларны тапшырабыз. Һәм инде сезгә ышанып тапшырабыз. Бүген барыбер дәүләт тә, барыбыз да аңлыйбыз, чыннан да телне саклау ул авыр, ләкин безгә барыбызга да бергә тырышырга кирәк. Әлбәттә инде ата-аналарның да ролен мин бу очракта киметмим, ләкин чынбарлык турында сөйлим. Чыннан да сезнең дә хезмәт хакы да аздыр. Кемнедер эштә тоту да авырдыр. Кадәр килеп йөрү дә авыр, мин барсын да аңлыйбыз без. Ләкин шушы вазгыятьтә дә барыбер безгә тырышырга кирәк. Чөнки менә әйтәм, миссия дип әйтергә яратам инде. Чыннан да сез зур миссия үтисез бу чиракта. Һәм сезнең кулда безнең балаларның киләчәге. Әлбәттә безгә бер барыбызга да тырышырга кирәк. Хәтта менә театр, спектакльләр күрсәтүләрне Булат Гатауллин, Кариев театр актеры, бит менә безнең бала ситиларга бик зур рәхмәт тәрбиячеләргә, ләкин алар балалар театры әкият диде, бит ләкин безнең әле Кариев театры шулай яшьләр һәм балалар өчен эшләүче театрларыбыз да бар. Менә сез әлбәттә бәлки балалар бакчаларына менә бәләкиләрне, нәниләрне алып йөрү авыррак, мин аны аңлыйм, бәлки менә театр белән ничектер шулай ук бәйләнеш тудырыргадыр. Чөнки ниндидер айрым труппалар йөри, профессиональ булмаган, әйбәт, ләкин бала
шушы нәни вакытында профессиональ труппаны күрергә тиеш. Әкияткә дә барыгыз, Калифка да барыгыз, шул вакытта аларны да чакырыгыз. Индидер бәләкәй форматта шул спектакльләр дә булырга тиеш. Һәм инде безгә шул матбугат, шул театр, шул мәктәп, шул бакча барыбызга да тырышырга кирәк. Чөнки ул бер генә элемент монда. Әлбәттә балалар бакчасы нигез, ләкин менә шушы бөтен бер система тудыра алсак без бергә нәрсәдер бәлки булдырып чыгарбыз. Чөнки чыннан да бүген үзегез дә беләсез, башка чакта әле без авыллар диядерик, авылларда тел саклана, ләкин бүгенге көндә алай түгел ул. Авылларда да хәтта русча рәхәтләнеп, безнең авылда да менә баралар, шаккатан без бит бу яшьтә русча әле 2-3 сүз дә белмидер дип уйлыйм инде мин. 5 яшьлек, 3 яшьлекләр рәхәтләнеп, чөнки хәзер интернет бар, телевизор. Шуңа күрә чыннан да безгә җиңел түгел, ләкин сезнең ярдәмдә барсы да Аллаһ буйырса әйбәт булыр. Рәхмәт җыелганыгыз өчен. Инде без менә шушы семинарларның быел менә 3 тапкыр булды бит балалар бакчалары өчен. Соңгысы быелга дип әйтү дөрес түгел, бу уку елына. Әлбәттә сентябрьдә без инде бәлки җитәкчеләр өчен аерым ясарбыз, карарбыз, уйлашырбыз, безгә анализларга кирәк. Тагын да бер тапкыр сезгә рәхмәт әйтәм. Жылы сүзләргә өчен рәхмәт. Коллегалар, барлыкта Гүзәл Рәмзинова никадәр мәшгуль булса да, бу семинарларга зур игътибар бирә. Безнең 3 семинар татар теле укытучыларының узды, 3 семинар балалар бакчалары өчен узды. Һәм инде Гүзәл Рәмзинова барсында да ахырына соңга кадәр бетерде. Рәхмәт инде биргән шул зур игътибарыгыз өчен. Хөрмәтле коллегалар, барлыкта бу семинар файдалы булды дип ышанып калабыз. Салават күпере Сабантуй журналында коллегалар эшләгән иҗатларын кулланырсыз дип ышанып калабыз. Иммерсив театр, мнемотехникалар, автор уеннарында Мурашковский методикасында файдалы булып кулланырсыз дип эшегездә ышанып калабыз, коллегалар. Ахырда шундый сүз әйтәсем килә. Білім һәм тәҗрибә ул шундый зур байлык. Без ул байлыкны җыеп, сундыкка яшереп, аны саклауның мәгънәсе юк, коллегалар. Чөнки акча белән аермалы буларак бу байлык уртаклашкан чаен ул әзәби, кимли, ул киресенчә күбәя бара. Шуңа күрә үз тәҗрибәбез белән, үз белемебез белән, коллегалар, уртаклашыйк. Татар телен саклауда, татар телен үстерүгә бездә һәрберебез үз өлешебезне кертик. Рәхмәт барыгызга. Рәхмәт катнашучылар. Әлбәттә бу сезгә дә бик кулландыргыч булгандыр, чөнки чыннан да сиздек, кайберәүләр без дулкынланып китәйме, ләкин без бит бердән, шуңа күрә берегезне дә сынап карамыйбыз, бары тик чыннан да ярдәм итәргә тырышабыз, бер-беребез белән бүлешергә тырышабыз. Һәм инде чыннан да белем ул зур байлык дип әйтте. Минемчә дә шулай бөтен байлыкны урлап та була, югалтып та була, ә менә моны бары тик арттырып кына була. Менә шушы байыганнан байык әле без, яме? Рәхмәт. Амин. Бик зур рәхмәт. Һәм без чарабызны матур шигырь юллар белән тәмамлыйсыбыз килә. Халык, милләт буламыни? Булмаса тәрбиясе. Тәрбиягә җан өрүче синдер ул, тәрбияче. Һәр баланы үз сабые сыман иркәли ул сөя, ярата, хөрмәт йөзе бер үк сүрелмәсен, тәрбиячеләргә карата. Мәңге балкыр кояш гомерләре җылы нурларына сез ия. Сабыйларны бердәй тигез күреп, биргән өчен дөрес тәрбия. Һәм тагын шуны да онытмаска кирәк, 6да белгән ана телен 60та да онытылмас. Бик зур рәхмәт сезгә. Киләсе очрашуларга кадәр сезнең белән саубуллашабыз. Исәнлек булыгыз.